Orange Smart Часов! Dostlar, bizden sizge sürpriz. Менә бу бүлек видео ахырында сезгә. Selam dostlar. Şiratdagi Распаковка! bugün bizde Менә шулар! wow, Magic Mini Mixes Barbie sürpriz. һәм менә мондый уенчык. Һәм бүген без башлыйбыз. Barbie sürprizden. Безнең монда йомырка. Безнең монда инструкция. Нәрсәдер. Безнең хайван килеп чыгарга тиеш. Anindi. Безнең монда Kuru. бу шыпшы кәсендә утырырга тиеш. Монда Aleyküm kilim çıktı. безнең монда менә бу аю дип уйлыйм. Benim şu ayak koyalım. Kulaklarımın değil. Кулакларны тыгырга кирәк. Ayağımızı şal. Так, маңа Бу хәзер эксперимент булачак. benim Тыгабыз. tıvası gireydi. Тыгабыз. Neyse. Эй, Aşama. ул шундый. Arayayım Ул ben. шундый матур суда. Монда салфеткасыз булмый. Хәзер аны чистартып бетерергә кирәк. Менә мондый матур оенчык килеп чыкты. Миңа бу безделушка кебек бик ошый. Ә хәзер инде икенче оенчыкка күчәбез. Ура! Magic Mixes! Bu oyuncakların zorrak versiyonu var. Biz başlarının küçüğüne versiyonunu açıp koyuyoruz. Бу бочонктан безнең Камон, обычный рар, редкий, ультра рар һәм limited edition. Бәлки безгә limited edition дәгәчәк. Yok yine bizler. Бездә рар. Бу бочонктың эчендә инструкция. Instrukция tuğay, mini kışı elege ama. Bizde Безнең рар коллекциясыннан alar türlü şey koyulgan. Безнең рар коллекциясыннан бик күп уенчык. Evet. Безнең менә бу килеп чыкты. Һәм бу безнең Sağ mı? юк. Безнең монда персонаж. Hem tılsımlı paliçka. Бу герой өчен безгә кайнар су һәм салкын су кирәк. Хәзер без аны испытать итеп карыйбыз. Менә монда. Bu kadar mı? Никтер бер нәрсә дә килеп чыкмый. Әйдә салкын су белән эшләп карыйбыз. Без моны эшләтә алмадык. Миңа бу өчен бер дә ошамады. Anladım. Hazır bizde Hatchimals. Başka. Дик. Безнең монда ана эчендә йомыркалар. Haydi açın bunu. Вау, матур. Карагыз әле күпме төрле уенчык безнең килеп чыга ала.
Вау! Aşağı. Bizden повтор коллекты. Şimdi kız. Mızıkım. Tağın bir повторка. Yok bu повторка değil. Bu nasıl? Bilal, Esra qaysi o'yinchi ko'proq ushadi? Menga eng ko'pimda bu o'yinchoq ushadi, chunki ona oshiga bek ko'ngilli edi. Mana menga bir narsada ushamadi. U bu o'yinchilar bilan nishib o'ynarga men bilmayman. Hozir bizda surpriz. Biz mana bu smart chislarini o'ynatamiz. Barliq qoidalar описаниеда. Tezroq o'qi ham mana bu soatlar sening qo'lingda bo'lacak.